Хәерле кич, сез Мөслим телевидениесе тапшыруларын карыйсыз. Яңалыклар чыгарылышы белән студияда мин Римма Авзалова. Җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Авыл җирлекләрендә халык җыеннары башланды. Җыеннарда халык җирлектәге проблемаларны күтәрә, үзен борчыган мәсьәләләр белән турыдан-туры район җитәкчелегенә мөрәҗәгать итә ала. Авыл җыеннары бу атнада Михайловка һәм Тойгылда авыл җирлекләрендә узды. Анда район башлыгы Рамил Муллин, ветераннар советы рәисе Эльгиз Низамов, катыкын күреш калдыкларын җыючы Гринто оешмасы вәкиле һәм җирлек депутатлары катнашты. Михайловка һәм Тойгылда авыл җирлекләре зандаш булып, халкы гомер-гомергә аралашып яши. Михайловка авыл җирлегендә күпчелек руслар, ике милләт халкы дус тату бердәм булып гомер итә. Җыеннарда яңгыраган чыгыштардан күренгәнчә, авыл халкы бүген дә тырыш хезмәт белән яши. Все решения сессии и постановления главы сельского поселения направляются и находятся под контролем надзорных органов района. В отчетном периоде в депутатском корпусе произошли изменения. Депутат 7-го округа Софьина Юлия Геннадьевна написала заявление об освобождении от своих полномочий. Ее заявление было удовлетворено. Вместо Софьины Юлии Геннадьевны была избрана депутатом Макарова Ольга Николаевна, учитель Михайловской средней школы. Пожелаем ей успехов и очень надеемся на совместную плодотворную работу в процветании Михайловского сельского поселения. Тойгылда авыл җирлек башлыгы Дамир Минхажев җирлектә шәхси эшмәкәрләрнең күп булуын, авыл халкының актив тормыш белән яшәвен билгеләп үтте. Авыл җирлегендә 494 шәхси хуҗалык исәпләнә. Шәхси хуҗалыкларда 636 баш термәгезләтерлек, шуларның 320-се сыер, 276 сарык, 66 кәҗә, 29 ат, 2070 кышкырт, 467 баш умарта бар. 2017 елдан чагыштырганда бу терлек саны арту ягында. Җыеннарда чыгыш ясаган район башлыгы Рамил Муллин да яшьләрне авылда калдыру һәм җирлекләрдә кеше эшмәкәрлекне үстерү буенча эшләргә тәкъдим итте. Бизнес алып бару, ул җыен эште ул бик авыр. Ләкин авыл җанны булу, шушы җирлеккә кайтып, инде тәвәккәлләп алар эшне башлаганнар икән, бик зур йөкләмә алганнар икән, аларга мин рәхмәт итәм. Ләкин бүген без балаларыбызны тәрбияләргә кирәк. Әгәр дә без авылның киләчәген күрсәтеп килә икән, үз балабызга сорау бирергә тиеш. Ә син монда кайтасың киләме? Син монда кайтып ни эшли аласың? Ни эшли аласың бу көндә? Я считаю, что нужно поставить положительную оценку с оценкой 5. Вот, потому что, значит, вот видим, какое село было, допустим, до того, как он пришел, главой сельского поселения, и какое сейчас оно у нас. Но, конечно, это не без поддержки главы района Рамиля Хаузовича. Вот я думаю, что я заявлю, значит, правду о том, что я это говорю от лица всего села. Җирлек халкы җыеннарда үзләрен кызыксындырган сорауларга җаваплар да алдылар. Яңа елдан башлап каты көн күреш калдыкларын җыю белән шөгыльләнүче Гринто җәмгыяте вәкиле дә халык сорауларына җавап бирде. Җыен ахырында Михайловка һәм Тойгылда авыл җирлекләре буенча 2018 елда узган сайлауларны әзерләү һәм үткәрүдә нәтиҗәле хезмәт куючыларга Россия Федерациясе Үзәк сайлау комиссиясының рәхмәт хатлары тапшырылды. Фәридә Гайнетдинова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Чәршәмбе көнне район иҗтимагый советының отчет сайлау конференциясе үтте. Анда район җитәкчелеге, авыл җирлекләре башлыклары, мәктәп директорлары, оешма предприятие җитәкчеләре, дин әһелләре, җирлекләрдәге җәмәгать оешмалары вәкилләре катнашты. Конференциядә 5 еллык эшчәнлеккә анализ ясалды, районның социаль-икътисади үсешенә, иҗтимагый советның һәм җәмәгать оешмаларының роленә бәя бирелде. Конференция эшендә район җитәкчелеге, урыннардагы иҗтимагый совет җитәкчеләре, авыл җирлекләре башлыклары һәм район халкы катнашты. Советның 5 еллык эшчәнлеге буенча совет рәисе Марек Йосипов чыгыш ясады. Утырышлар шуйга бер мәртәбә президиум кирәк саен уздырылып барылды. Һәр каралган мәсьәләне санап, сезнең вакытны алмас өчен мин берничәсен генә атап үтәм. Мөслим авыл зиратының төрле конфессиялар ихтыяҗын исәпкә алып, аерым биләмәләргә бүлү һәм зиратта үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен булдыру, территорияны тәртиптә тоту турында. Районда төзелүче иҗтимагый киңлекләр, аларны төзүдә киң җәмәгатьчелек катнашын оештыру, киңлекләрдән рациональ файдалану. Утырышта катнашучылар иҗтимагый советның узган чордагы эшчәнлегенә уңай бәя бирде. Өстәмә чыгыш ясаучылар иҗтимагый советның актив эшчәнлек алып баруын билгеләп үттеләр. Иҗтимагый совет белән берлектә корреспондентларыбыз районыбыз музейларын өйрәнде, аларның эшчәнлеге белән танышты. Халыкка хезмәт күрсәтү оешмаларының эшен бәяләде. Мәктәп ашханәләрендә балаларның туклану рационын карады һәм үз бәясен бирде. Мондый рейдлар әледән-әле оештырылып тора. Күптән түгел иҗтимагый совет вәкилләреннән торган бәйсез комиссия җирлегебездә эшләүче түгәрәкләрнең эшчәнлеген өйрәнде. Иҗтимагый совет инде безнең тормышыбызны яхшырту йөзеннән төзелгән кичкенә генә оешма. Менә үзебез
Her birimizin ko'nglida bitinde izgilik yaşay, turmuşqa muhabbat, motor yaşaw bizning har birimizning o'zimizdan turadi. Mana men kelajakda har birimizda shu shunday to'liq-qonli aktiv turmushda yashab, shu ijtimoiy sovetga yordam etib, har bir yerlikda, har bir ovulda shu shunday sovetlarni tuzib, go'zallikka umtilib, umr nishik yashasangda o'ta ol. Har bir mezgilning qadrini bilib, ko'ngilli etib, birga yashasak edi degan tilakda qolam. Сөйләүчеләрнең бөтен сөйләүчеләр бик әйбәт итеп сөйләделәр, бик ошады. Иҗтимагый совет актив эшли. Без дә бөтен мероприятиеләрендә катнашабыз. Кирәк бу. Конференция шында катнашучы муниципаль район башлыгы Рамил Муллин да иҗтимагый совет членнарына рәхмәтен җиткереп, иҗтимагый совет эшчәнлегенә һәм район тормышына кагылышлы сорауларга җавап бирде. Кайсы якны карасак та, тормышыбызны карасак та, искиткеч оңайга үзгәрешләр бар тормышыбызда. Кичкенә муслим авылларында, районда без аны күрәбез. Без әйткән менә бу президент программалары, азакынчы елны дәүләт тарафыннан алып барган кешенең яшәү көнкүрешен уңайга үзгәртү сәясәте, икътисадның тотрыклыгы, дәүләтнең үсеше, әлбәттә аның күренешен, аның көзгесен без үзебезнең тормышта тоябыз. Күпме генә дөньяны сүксәк тә, күпме генә ниндидер канәгатьсезлек булса да, бүген тормышны менә монда белгән, үзебезнең карабызда өлкән кешеләребез утыра, ул чагыштыра торган түгел. Бу көнне бүләкләр дә тапшырылды. Иҗтимагый совет рәисе Мария Кесопов муниципаль район башлыгының берничә райондашыбыз иҗтимагый советның рәхмәт хатына лаек булды. Аерым көн тәртибе буенча иҗтимагый советның яңа составы сайланды. Аның рәисе итеп Рушат Солтанов сайланды. Фәридә Гаинкинова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. 19 январь көне православие динен тотучылар качмануны билгеләп үтте. Бу христиан дөньясындагы иң зур бәйрәмнәрнең берсе. Бу көнне Рус Шуган авыл җирлегендә дә бәйрәм чарасы узды. Теманы Фәрида Гайнетдинова дәвам итә. Боз катламы юка булу сәбәпле Татарстан Республикасы гадәттән тыш хәлләр министрлыгы тарафыннан елга астына керү тыелган иде. Шуңа күрә дә бәйрәмнең барлык тантаналы өлеше ширкәүдә узды. Узган еллардан аермалы буларак куркынычсызлык максатында Рус Шуган авылында да бәкеләр 2 урында ясалган. Аның берсе коену өчен булса, икенчесе су алу өчен җайлаштырылган иде. Салкын җил исүенә дә карамастан, яшьләр белән бергә алылар да бәкегә чумды. Для меня это очень главный праздник, так как это уже традиция стала. Я уже 4-й год подряд купаюсь. Ощущения великолепные, бодрит, освежает. Мне 12 лет. Купаюсь первый раз. Рус Шуган авылы изге Николай Ширкәве иерие Никита Отакай һәм авыл җирлеге башлыгы Альбина Басорина бәйрәм теләкләрен җиткерделәр. Поздравляю всех жителей района, православных христиан, всех христиан. Поздравляю с таким великим праздником. Конечно же, очень радостно, что народ все-таки сюда пришел, несмотря на ветер. Всех православных христиан поздравляю с праздником, крещением Господним. Желаю, чтобы из ваших домов с этой крещенской водой уходили все болезни, невзгоды, неудачи и приходило только здоровье, счастье и любовь. Су чисталык, тазалык билгесе. Су тәнебезне генә түгел, күңелләребезне, эчке дөньябызны да пакландырсын иде. Җирлегебездә барлык милләт вәкилләре алга таба да дуст тату, аңлашып яшәр, һәр вакыт бердәм булырлар дигән теләктә калабыз. Фәридә Гаинкинова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Район үзәгендәге мәктәпләрдә укучылар үз идарәсе көче белән газеталар чыгарыла. Газеталар мәктәп тормышын яктырта, каләм тибрәтүчеләрнең язмаларын тәкъдим итә. Бу көннәрдә укучылар журналистлар белән бергә матбугат очрашуларында да катнаша. Шундый очрашу бу атнада район мәгариф идарәсе җитәкчесе Рафаэль Демидов белән үтте. Очрашулар узган ел азагында старт алды. Башлангычның уңышлы булуын әйтергә кирәк. Укучылар профессиональ журналистлардан әңгәмә алып барырга, сорау бирергә өйрәнә, язарга материал туплый. В нашей школе работают газеты, они издаются. Хочу отметить то, что они издаются на 2 языках. Первый это, конечно же, русский, и второй татарский. Название газет это «Одамнар», татарща, и «Пульс». Это уже на русском. В газетах у нас описывается жизнь наших учеников, мероприятия, которые у нас проводятся. Конечно же, мы поздравляем наших учителей с их днем рождения.
Тармак җитәкчеләренә, белгечләргә әлеге очрашулар балаларны нәрсә борчыганын аңларга ярдәм итә һәм уңай энергия бирә, ә яшьләрнең төпле фикерле, кыю булулары сөендерә. Алар мәктәп тормышындагы мәгариф системасындагы һәр яңалыкка үз мөнәсәбәтен, фикерен белдерде. Ял итәр өчен вакытны укучылар мәгариф идарәсе җитәкчесе белән бергә исәпләп чыгарды. Вакытны дәресләр, консультация, түгәрәкләр, йокы һәм туклану өчен бүлгәннән соң, ял итәргә көн саен 5-6 сәгать вакыт кала булып чыкты. Бүгінгі очрашу бізге бик қызыклы һәм файдалы булды. Беренчедән без үзебезне кызыксындырган сорауларга бик төпле һәм әйбәт җаваплар алдык. Һәм инде бу журналистика безнең яшьләребезгә бик кирәкле бер һәм инде алдагы көннәрдә дә бу развитие алыр дип ышанып калабыз. Бүгінгі очрашуда һәрбер катнашучы үзенең кызыксынган соравына җавап ала алды һәм без бүген Рафаэль Тимофеевичның кызыклы тәкъдимнәрен тыңлап үттек һәм шулай ук үзебезнең кызыксындырган проектлар белән аның белән уртаклаштык һәм шушындый очрашулар тагын да үтәр дип ышанабыз. Укучылар уку-укыту системасына яңалыклар кертүгә карата фикерен дә белдерде. Я журналистлар газета чыгару өчен чыгымнарның зур булуын да билгеләп үтте. Газета нәшр итүгә матди ярдәм кирәклеген дә искәртте. Мондай очрашулар миңа һәрберсендә индидер үзенчәлекле дәрес кебек. Алар белән һәрберсен очрашкан саен булар инде кеше белән аралашуны өйрәтә. Кешеләр белән аралашкан саен инде үзләренең фикерләрен дөрес төзергә, сорауларын дөрес төзергә, шуларны гәҗиткә чыгарып, кешеләргә җиткерә белергә өйрәтә. Без инде үзебезчә зурларча уйлыйбыз, балаларга нәрсә әйбәт эшләү. Belki аларга гел икенче бер кирәктер, икенче кызыклы төрле әйберләр кирәктер. Балалар бик актив, шуны шатландыра инде елдан-ел менә элекке еллар белән чагыштырганда мин укытканда хәзерге балалар ике башка зуррак кыюлык буенча. Һәм инде алар үзләренең фикерләрен әйтә беләләр. Һәм инде сорауга җавап та ала беләләр, таләп итә беләләр алар. Очрашу бик җылы һәм җанлы үтте. Яшь журналистларга җирле матбугат чаралары эшчәнлегендә катнашырга тәкъдим ителде. Бу каләм тибрәтүчеләргә үзләрен профессиональ дәрәҗәдә сынап карау мөмкинлеген бирәчәк. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Кеше тормышында мөһим вакыйгалар шактый булса да, паспорт алу аеруча истәлекледер. Паспортлы булганнан соң үзеңне тулы хокуклы Россия гражданины итеп хис итә башлыйсың. 23 январь көнне Үзәк китапханәдә паспорт тапшыру тантанасы узды. Егет-кызлар горурлык хисләре кичереп кулларына паспорт алды. Тантаналы чарада районның иҗтимагый совет рәисе Рушат Солтанов, миграция пункты җитәкчесе Роза Маракина катнашты. Мөслим тугаш улы Чакмак Михайловка авылыннан бу көнне 7 укучыга паспорт тапшырылды. Йөзләреннән сабыйлык чалымнарда китмәгән әлеге балалар Россия Федерациясының тулы хокуклы гражданнары булдылар. Россия Федерациясының гражданины булуыны раслый торган олы бер документ һәм төп документны бүген кулга алу тантанасына сез чакырылдыгыз. Бу инде сезнең инде шушы тормышыгыздагы иң күренекле вакыйгаларның берсе дип әйтүебез юкка түгел. Бу көнгә сез инде 14 ел әзерләндегез. 14 яшы тулган һәркем колына паспорт ала. Паспорт шәхесне раслаучы, юридик көчкә ия документ булып тора. Паспорт белән бергә кешенең хокуклары һәм бурычлары да арта. Ул үзенең кылган гамәлләре өчен җавап бирә башлый. Авыр җинаятьләр кылсалар, алар җинаять җаваплылыгына тартылачак. Бу хакта паспорт тапшыру тантанасында да кисәтеп үтелде. Менә анда артында язылган, аны алмаштырабыз. Хәзер инде 14дә беренчесен алабыз, 20дә һәм 45дә алмаштыру процессы. Ләкин әле кызларның тагын бер сәбәп бар инде. Кызлар гадәттә кияүгә чыгалар. Аллага шөкер кияүгә чыгалар дип әйтик инде. Кияүгә чыкканчылар инде ирләрнең фамилияләренә күчәләр икән, димәк алар шул сәбәптән тагын безгә киләләр. Ләкин бар саксызрак караш дигән әйбер инде, яки бүтән төрле сәбәпләрдән югалту очраклары. Югалткан чакта да безгә 3 көн эчендә килергә кирәк. Балаларны истәлекле мизгелләр белән тәбрикләр өчен әти-әниләре, әбиләре дә килгән иде. Алар да үзләренең изге теләкләрен җиткерделәр. Үзебез паспорт алдык, балаларым паспорт алдылар, хәзер оныкларым да паспорт алдылар. Бу шатлыклы көндә бик нык сөенәм балаларны шушлай паспорт алып кулларына үзләренең олы юлга чыкканнарына сөенделәр барса да балалар. Миңа тантаналы шартта паспорт бирделәр. Шуның белән бергә Фогат Садриевның китабын да бирделәр. Әлеге шатлыклы вакыйганы бүләргә минем әтием дә килде, мин бик сөендем.
Паспорт тапшыру зур вакыйга. Ул һәркемнең күңелендә уелып калачак. Балалар без тәртипле, акыллы кешеләр булсыннар иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Үзәк китапханәдә үткән тагын бер чара. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Гаяз Исхакый һәм Абдулла Алиш исемендәге әдәби премиялар иясе язучы Факил Сафин белән очрашу узды. Күптән түгел 65 яшьлек юбилеен билгеләп үткән якташыбыз бала чак истәлекләре белән уртаклашты. Яшьлек елларын искә төшерде. Укучылар аның шигырьләрен яттан сөйләде. Факил Сафин сүзләренә язылган җырлар, матур хатирәләр белән үрелеп барган кичә һәркемдә якта тәэсирләр генә калдырды. Шул хакта Лилия Шәймиева репортажында. Һәр якның, һәр төбәкнең бик матур кешеләре бар. Төскә биткә генә түгел, үзләренең күркәм эшләре белән киләчәк буыннарга да үзләреннән тирән эз калдырган шәхесләр яши. Алар мактанып йөрмиләр, тыныч кына эшлиләр. Шундыйларның берсе язучы һәм шагыйрь Факил Сафин. Мөслим бит инде безнең һәр вакыт күңелдә инде. Мөслим түгел, туган як. Шуңа күрә инде Динде булса шаралар үтә икән инде, бигрәк тә әдәбиятка, сәнгатькә кагылышлы һәм инде ул шакыру да булып безгә килеп ирешә икән, без әлбәттә инде шатланып, сөйләп киләм. Шундый зур шәхеснең безнең якташыбыз булу белән чиксез горурланып яшибез. Факил Сафин һәр вакыт хәрәкәттә, аның иҗаттан туктап торганы юк. Без аны Гөлҗиһан повесте, Биек тауның башларында романы, Соңгы көз саташып аткан таң роман трилогиясе, Тузганак чәчәге, Ак канатлы йолдызлар шигырь китаплары аша яхшы беләбез. Факил безнең якташыбыз. Якташыбыз гына түгел, ул безнең әле бик тә дәрәҗәле әдәби шәхесебез. Ул прозаикта, ул шагыйрьдә, балалар шагыйрьдә, газета журналлар чыгаручыда. Без аның белән бик тә горурланабыз. Факил Сафин бүгенге татар әдәбиятында иң әйбәт баручы әдипкә әйләнде. Ул безнең поэзия өлкәсендә, проза өлкәсендә эшли. Һәм гомумән гаҗәп талантлы кеше. Ул бит әле фән кешесе дә. Ул композитор да. Аның җырларын без тыңлап хәйран калдык. Гомумән безнең районнан шушындай киң кылачлы иҗат кешесен чыгуына без куанабыз. Аның белән очрашу һәр вакыт безнең өчен бәйрәм була. Факил абыйның һәр яңа әсәре безнең өчен рухи азык. Аның иҗатында дөньяга тәнкыйди караш та, сатира, юмор да бар. Кичәдә Факил Сафинның бик күп шигырьләре яңгырады. Аның шигырьләрен яттан сөйләгән укучыларга сакланып утырдык. Язучының иҗатын дәвам итәрдә яшь буын үсеп килә. Татарлыкны яклаган, милләтебезне саклау өчен бөтен көчен куйган райондашыбызның эше димәк дәвамлы булачак. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Кичкенә Регина Аптееваның гомерен саклап калу өчен зур сумма кирәклеге хакында райондашларыбыз гына түгел, бөтен республика хәбәрдар. Балага ярдәм йөзеннән акча туплау максатында төрле чаралар үтә. Мөслимдә дә оешма предприятие коллективлары аерым кешеләр бу игелекле эшкә үз өлешләрен кертте. 23 гыйнвар көнне Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йортында хәйрия концерты үтте. Анда үз эшчәннәр Яршалыдан килгән җырчылар чыгыш ясады. Концерттан кергән бөтен сумма Аптеевлар гаиләсенә тапшырылды. Концерт дәвамында сәхнәдә торган тартмага да шактый акча җыелды. Игелек кылырга бер кайчанда соң түгел, акча күчерү өчен реквизитларны Авыл утлары газетасыннан социаль челтәрләрдән карарга мөмкин. Спорт яңалыклары. Михайловка урта мәктәбендә хоккей корты ясалган, бирегә авыл яшьләре дә хоккей уйнарга, тимер аякта шуарга киләләр. Шушы көннәрдә биредә хоккей турниры узды. Ярышларда 4 команда катнашты. Командаларның тренерлары Илгиз Сафиев, Исур Мәҗитов һәм Раил Шакирьянов. Спортчыларны мәктәп коллективы кайнар чәй һәм коймак белән сыйлады. Җиңүчеләргә грамоталар һәм авыл җирлегенең истәлекле бүләкләре тапшырылды. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән саубуллашам. Реклама блогыннан соң сез елга баш егете Рәшит Хәбиров турында тапшыру карый аласыз. Бездән аерылмагыз. Вечером так мало света, пешеходы незаметны. Чтоб несчастье не случится, надо нам, друзья, светиться. Это знаки, это ленты, это чудо, элементы. Световозвращающие, светоосвещающие. Эту песню не забудь, и безопасным будет путь.
Новый год каждый россиянин получит 20 подарков. С января 2019 года по всей России 20 бесплатных каналов в цифровом вещании. Собираетесь в путешествие? Ничего не забыли? А как же загранпаспорт? Как его оформить? Какие для этого нужны документы? Брать справку на работе? А куда потом идти? И как можно оплатить? Тут недолго и растеряться. Хорошо, что есть электронные госуслуги. Теперь вы сможете подать заявление на получение загранпаспорта, не выходя из дома. На портале вся процедура подачи не займет много времени. Все, что необходимо, это заполнить удобную форму заявления на получение или перевыпуск загранпаспорта, а проверка данных пройдет автоматически. О готовности паспорта вы узнаете благодаря уведомлению. И никаких очередей. Теперь осталось только забрать паспорт в отделении ФМС. Госуслуги проще, чем кажется. Берәүләр гомер буе туган төбәгендә яшәп, аның үсеше өчен армый-талмый хезмәт итә. Икенче берәүләр исә читтә яшәп тә авылы, якташлары өчен бәяләп бетергесез зур эшләр башкара. Шундый фидакарлар арасында Елгабаш авылының асыл егете Рәшит Галәү улы Хәбиров та бар. Рәшит урта мәктәптән соң Казан төзүче инженерлар институтын тәмамлый. Башкалада Көнкүреш химиясе заводында мастер була. Бираздан җитештерү техник бүлеген, проектлаштыру бүлеген җитәкли. Хезмәт юлының калган еллары юл төзелеше белән бәйле. Рәшит Хәбиров 200 елдан артык Алабуга Агропром Дорстрой акционерлык җәмгыятен җитәкли. 2011 елда Алабуга Дорстрой җәмгыятенә генераль директор итеп билгеләнә. Соңгы 3 елда Спецстрой сервис җәмгыятендә башкарма директоры. Кайда гына эшләсә дә, Рәшит Хәбиров тормакны яхшы белүче, югары оештыру сәләтенә ия оста җитәкче буларак таныла. Ул җитәкләгән юл төзү оешмасы Алабугада гына түгел, якын тирә районнарда да кулачлы һәм сыйфатлы эшләр башкара. Рәшит Галәү улы актив җәмәгать эшлеклесе дә. 10 елдан артык Алабуга район советы депутаты итеп сайлана. Якташыбызның исеме Россиянең иң яхшы кешеләре энциклопедиясенә кертелүе күп нәрсә турында сөйли. Рәшит Хәбиров Татарстанның һәм Россиянең ат казанган төзүчесе дигән мактаулы исемнәрне дә горур йөртә. Районда үзенең туган төбәге, якташлары өчен аның кадәр зур эшләр башкарган, игелек кылган кеше бар микән? Рәшит Галәү улы турында тоткан җиреннән үзә, вәгъдә бирсә үти торган төгәл кеше диләр. Мактануны, эшен купыртып сөйләүне яратмый. Мөмкинлегең бар икән, кулыңнан килә икән эшлисең, юк икән буш сүз сөйләп йөрүдән файда юк ди ул. Елгабашлылар күптән инде юлсызлык проблемасын онытты. Чөнки игелекле авылдашлары урамнарга асфальт юл салдырды. Газлаштыру, су челтәрен, электр линияларын яңарту, зиратны калай кыйма белән әйләндереп алу, сугыш кырында ятып калган авылдашлары истәлегенә һәйкәл төзү кебек эшләрдә дә бик теләп ярдәм итте ул. Рәшит Галәү улы Хәбиров җирлегебездә бик күпләр эшләр эшләде. Эшләвен дәвам итә. Авыл халкы исеменнән аңа бик зур рәхмәтемне җиткерәм. Юллар, утлар, социаль объектлар, мәктәп, клублар, Аллаһ йортлары барсыданың хезмәте белән эшләнде. Аңа Аллаһ Тәгалә исәнлек саулык бирсен. Киләчәктә дә Рәшит Галәүшнең ярдәме белән без әле җирлегебездә бик күп эшләр эшләрбез дигән нияттә. Милли бәйрәмебез Сабан туйны үткәрүдә үзенең ярдәмен, спонсорлыгы белән бик зур ярдәм итә. Аннан соң җирлегебезгә зур эшләр, уборка эшләре тәмамланганнан соң Казаннан, Шалыдан зур артистлар китереп, авыл халкын ял иттерә. Менә шушындый эшләре белән ул авыл халкыннан үзенең рәхмәтен яулады. Туган авылының 400 еллыгына тагын да зур бүләк ясады Рәшит Хәбиров. 2014 елда үз хисабына клубы, ашханәсе белән башлангыч мәктәбе, китапханәсе һәм медпункты булган күп функциялы үзәк төзетте. 2014 елда шушы матур, заманча җиһазландырылган күп функциялы үзәк төзеп,
Рәшит Галауович безне сөендерде. Менә без шул елдан бирле инде рәхәтләнеп шушы матур бинада балаларыбыз тырышып белем алалар. Елга баш авыл халкы белән бер рәттән тирә күрше авылларда рәхәтләнеп шушы матур клубта ял итә. Тәннәре сырхаулаганнар медпунктта тәннәре нәсихәт ала. Аңа шушы уңайдан бик зур итеп рәхмәт әйтәбез һәм юбилей белән котлыйбыз. Сәламәтлек телибез, эшләрендә зур уңышлар аңа. Авыл юбилейына республиканың эстрада йолдызларын чакырып, зур сабантуй үткәрде. Гомумән, авылда милли бәйрәм һәр елны аның иганәчелеге белән уза. Авылы турында Елга башы исемле тарихи китап та аның ярдәме белән дөнья күрде. Халыкның рухи тормышында кайгырта Рәшит Хәбиров. Елга баш һәм Краснояр авыллары аның ярдәме белән мәчетле булды. Краснояр авылындагы Аллах йорты Рәшит әфәнденең бабасы Габдел Хәбир исемен йөртә. Юлы, суы, газы кергән авылда Алла йорты булырга тиешле булады. Һәм без яз көне инде бушка тотындык. Менә башкарып чыктык, җәйшендә мәчетле булды. Авылдашларга әйтә сүзем шул, алар инде динле булсыннар. Безнең вакыт без бит инде безгә динләй үтмәде. Без бүтән чорда укыдык, бүтән чорда тәрбияләндек. Хәзер яшьләр безнең шыр кешеләре һәм олы кешеләр, безнең зурраклар шул мәчетләргә йөрсеннәр, гыйлем алсыннар. Минем теләк шул булырга. Мәчеттә юзак булмасын. Мәчет һәр вакытта ачык булсын. Изгелек ул изге кешеләрдә генә була. Алла Тәгалә алардан разый булсын. Шушы Рәшит әфәндегә дә Алла Тәгалә эшләрендә уңышларын биреп, һәм иң мөһим мәчет ул салу белән бетмәй. Мәчетнең аилә тормышы була. Ул эшләргә тиеш, алга таба барырга тиеш. Шунда да Рәшит абый үз салган мәчетләрен онытмыйча, анарга даими рәвештә ярдәмнәрен күрсәтсеннәр иде. Гомере буе читтә эшләсә дә, туган авылы, үскән җире Рәшитнең күңеленнән китми. Иракта да туган төбәгенең һәр сулышын тоеп яши ул. Җай чыккан саен әнисе, туганнары янына кайта. Алар белән аралашудан җанына рәхәтлек ала. Ул үзе бик тырыш булды инде, укыганда гел яхшыга да укыды. Эшкә шус булды инде, ул ике эшләгән күбрәк. Мин аңа 5 куллап риза, бөтен исенә мин аңа фатиха биреп тордым. Әни мәчет салдыра, икән дигән, мин әйтәм, улым, кулыңнан килсә салдыр. Бездә только мин әйтәм, бик дини түгел, шул халык йөрер микән дидем, салдыр дидем. Аннан әни кылып беткән ди. Кылып салдырса, кылып кишетсәм ничек булды? Мин әйтәм, булдыра алсаң салдыр. Ул бит мин әйтәм бер мөрәвәт мин әйтәм авылга. Булдыра алсаң кулыңнан килсә эшләт дидем. Шулай ул миннән сорады, мин җавап бирдем. Кулыңнан килсә изгелек ит, халык белән сабалык бер әйткән мәкаль бар дип. Без авылыбыз белән Рәшитебезгә куанып яшибез. Аның белән горурланабыз. Аның зирәклегенә, аның халыкларга ярдәмчел булуына, бар кешегә дә якты йөзе, ачык чырае белән ярдәмчел булуына сокланабыз, куанабыз, горурланабыз. Аның үскәндә үк, укыганда үк тырышлыгы сизелеп тора иде. Авызы ярылып торды, көлеп торды, иптәшләренә шаян-маян сүзләр белән ярдәм итеп торды. Якташыбызның туган ягы, авылдашлары өчен кылган игелекләре әнә шулай ярату һәм хөрмәт белән бәяләнә. Рәшит Хәбировка Мөслим районының мактаулы гражданы исеме бирелү дә аның туган төбәгендәге абруе, дәрәҗәсе зур булуын күрсәтә. 60 яшьлек юбилейын каршылаган көннәрдә Рәшит Галәү улына яңа хезмәт уңышлары, сәламәтлек, кылган игелекләренең әҗерен күреп, бәхетле гомер кичерүен телибез. Әлфинур Ногманова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.